Зарифуллин калырга булды. Ике атна чамасы вакыт үтте. Дәрес бара. Бүген томанлы һава, басу түрендәге кибәннәр күренми. Хәер, аларны инде ындыр табыгына ташый башлаганнар иде. Авыл басуындагы шул кибәннәргә карасаң, ничектер җанга рәхәт булып китә иде. Инде алар да югалып бара. Ян Амос Каменский, ди кылыч борынлы педагогика укытучысы. Баланың дөрес тәрәккый итүе өчен 4 шартны нигез итеп ала. Бу турыда сез беләсез. Менә хәзер Каменскийның бөек дидактика дигән хезмәте турында кем миңа сөйләп бирер? Ягез әле, ягез. Укытучының бусы да күзлекле, тик монысының күзлеге зәңгәр һәм бик калын. Шуңа күрә ул җанга салкынлык өрә. Укытучының бармагы журналдагы исемлек буенча түбән төшә. Бармак А хәрефен узды, Абдуллинның авызы йырыла. Ул елмаеп артка карый. Баязитова шатнаган иреннәрен шатлыгыннан ялап ала. Бармак Б хәрефеннән дә узып китте. Гыйзатуллинның бите аппак киндергә әйләнә. Зәңгәр күзлекнең бармагы шул фамилия тирәсендә туктап кала. Моны безгә әйтеп бирер. Хәзер моны безгә әйтер. Я, Хода, нигә дип шулай газаплыйсың? Әйт тизрәк, әйт фамилиясын, кем булса да булыр, тик булай газаплама гына. Моны безгә хәзер бик яхшы итеп сөйләп бирер. Зарифуллин. Кинәт кына Гыйзатуллинны ышкылык тота башлады. Педагогика дәресе аның өчен ул кадәр куркыныч түгел, ләкин ул һәр вакыт педагогика сүзен әйтә алмыйча иза чигә. Педагогика расписание буенча беренче дәрес булып керә. Гомуми трактан училищега килеп җиткәнче салкында авызлар күшеге бетә. Туңган авыз белән педагогика дип әйтүе әлбәттә уен-муен түгел. Монда теләсә кем буталырга мөмкин. Гыйзатуллин, әгәр аны педагогика дәресендә бастырып куйсалар, бер дә исе китмичә генә фидаика дип сөйли бирә. Булмастайын белгәч, ул инде бөтенләй башын ватмый. Бәхетсез Зарифуллин исә Каменскийның бөек дидактикасы турында сөйләргә дип басты. Сипкелле яңагын зәңгәр бишмәтенең сап-сары мех якасына яшерде. Өметсезлек белән күзләрен тәрәзәгә төбәде. Анда кыйклап яңгыр ява. Мондый көнне колхозда эш булмый. Каравыл өенә җыелып тәмәке төреп, күргән-белгәнне сөйләп яту никадәр рәхәт була иде. Я, Зарифуллин, аны сөйләргә кыенсынсаң, Иоганн Генрих Песталоцци карашларында туктал. Бик швейцар педагогының баланы тәрәккый иттерү турындагы карашлары нидән гыйбарәт? Үтерде, суйды. 200-300 ел элек Каменский белән Песталоцци туганчы уку бик җиңел булгандыр. Зарифуллинның күз аллары караңгылана, аның алдында ниндидер бөҗралар очып йөри башлый. Ул тузып юкәсе чыккан чабатасын бер өзлексез идәнгә ышкый. Кичә урамда эт тизәгенә басылган булырга тиеш. Юкәне харап итә инде ул. Авылга кайтканчы таралып китсә, нишлисе булыр? Туктал, нинди юкә? Песталоцци бит әле. Зәңгәр күзлек әйтерсең тырнак астына энә тыга. Яле, сөйләп җибәр әле, Әллә кыенмы? Уйла яхшылап. Зарифуллин бүген үк училищедан качарга карар бирде. Аның кашлары, кирфекләре тирләде. Шул минутта ул үзенең баш миен бик сыек хәлдә итеп күз алдына китерде. Баш мие шулпаланган, тизрәк качарга кирәк. Тизрәк авылга, үҗәт, каты муенлы үгез арасына, җылы ат абзары тирәсенә. Ул барысын да күтәрер, өстерәр, ындырга төнге сменага чыгар. Тик менә бу Каменский белән Песталоццидан гына коткарыгыз. Песталоцциның педагогик идеяларын кем дәвам иттергән? Яле, Зарифуллин. Сыйкланганмы, шайпалып алды. Тистердек, диде Зарифуллин шатлыксыз гына. Аңа хәзер барыбер иде. Молодец. Менә молодец, Зарифуллин. Яхшы, бик яхшы бу. Зарифуллинга тагын кайгы төште.
Бик яхшы дип торганда, ничек дип училищедан качарга инде? Дистервик турында Әлтәфи сөйләде. Әлтәфи класста иң зур малай, аның кесәсендә һәр вакыт чакматаш белән филтә һәм бакчада үстергән яшел тәмәке булыр. Аның кесәсе әллә ничә җирдән янып тишелгән, ләкин ул телгә оста. Дистервик бөек педагог булган, дип күздә йоммыйча алып китте ул. Ул бик күп китаплар язган, аның китаплары бик зур әһәмияткә ия, ул анда балаларны яхшы тәрәккый итәргә кушкан, шулай итеп Дистервик бик зур әһәмияткә ия булып тора. Әлтәфи 5 алды. Тәнәфес вакытында Зарифуллин белән Гыйзатуллин коридор башына барып нәрсәдер сөйләшеп тордылар. Йөзләрендә шатлык дигәннең әсәре дә калмаган иде. Зарифуллин ябыгып киткән, педагогика дәресе аның итен суырган кебек иде. Класс бүлмәсенә ул тәртә арасына җигелергә кергән үҗәт үгез кебек авыр керде. Аның артыннан Мәскәү татары күренде. Үтүкләнгән шалбардан, ефәк шнурлы ялтыравыклы капкара ботинкалардан, аппак күлмәктән. Шул ук хәрәкәтләр зур тарыгы белән озын чәчләрен янга сибелдереп терәтләде, күзлеген сөртте, көмеш чылбырлы куен сәгатен чыгарып өстәлгә куйды. Класста көр тавыш яңгырады. Узган дәрестә, ребятки, без сезнең белән слово о полку Игореве әсәрен өйрәнә башладык. Мин бүген тагын үзем укыйм. Сез тыңлап кына утырыгыз. Рус теленең байлыгына, әсәрнең көенә игътибар итегез. Борынгы шагыйрь менә ничек язган. Трубы трубят в Новгороде, стоят боевые знамена в Путивле. Игорь ждет милого брата Всеволода. И сказал ему Всеволод: один брат, один свет, светлый ты, Игорь. Тигез, көчле, яңгыравыклы тавыш. Бу тавыш безнең хыялларны әллә кайларга алып китә. Без үгезләрне, кибәннәрне онытабыз. Дөньяның шиге безнең авыл басуындагы кибәннәр янында гына түгел икән. Дөньяның яратылышы да күптәннән икән. Тарих бик карт, бик тәҗрибәле икән.